Бусы зуррак. Монысының төсе килешми. Ә менә монысы әйбәт булырга охшаган. Ассаламу алейкум. Исәнмесез? Ничек уйлыйсыз? Бу түбәтәй миңа килешәме? Әгәр шулай дип сорасам, кемдер килешә, ә кемдер килешми диячәк. Кешеләр төрле булган кебек, фикерләре дә төрлечә. Ә шулай да бер нәрсә бәхәссез. Кешеләр бер төсле киенә икән. Димәк, аларны нәрсәдер берләштерә. Милләтләрне дә шулай ук һәр халыкның башкалардан айырып тора торган үз милли киеме бар. Менә шулай итеп, бүгенге сөйләшү темасына да якынлаштык. Ул татарлар һәм кием турында булачак. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Һәрбер халык үзенең яшәү урынына карап, үзенең киеме белән аерылып торган. Татарлар, аларның үз киемнәре киң күлмәктән торган, киңәйтелгән, ирләр дигән хатын-кызлар да инде озын күлмәк кия торган булганнар. Әйе, авыл халкы белән шәһәр халкының киемнәре нык аерылып торган. Авыл халкы гади генә итеп киенгән. Ә инде әгәр дә тарихка тукталып китсәк, безнең киемнәр өлкәннәр һәм инде яшьрәкләр ак төстәге киемнән киенә торган булганнар. Кызлар кызыл төстәге киемнән киенгәннәр. Ә инде менә җиптән тукыган киемнәрне нинди буяуга малганнар соң? Аны безнең агач кайрыларыннан ясалган сыекчага мана торган булганнар. Мәсәлән, шумырт агачыннан инде кызгылт төстәге төс килеп чыккан тукыма барлыкка килгән. Шулай ук безнең әби бабаларыбыз ыштан кия торган булганнар. Аларның ыштаннарының төбе киң булган. Ни өчен киң булган? Чөнки алар сәкидә, намаз укыган вакытта, ашаган вакыттамы, ул утырган вакытта уңайлы булсын өчен шулай эшләнелгән, киң итеп теккәннәр. Хәзерге вакытта андый ыштаннарны музейда гына күрергә була. Һәм авыл халкында әзрәк инде намаз укучылар да әби балаларыннан калган менә ул ыштаннарны әзрәк күрергә мөмкин дип әйтәсем килә. Һәм шулай ук безнең баш киемнәре ир-атларның кәләпүш, түбәтәй булган. Һәм хәтта бүрекләр дә булган. Ә инде бүрек ишеннән кәләпүш кия торган булганнар, ашка йөргәннәр бит безнең элегрәк инде кесәләрендә менә шушы кәләпүшне дә тыгып йөрткәннәр. Яланбаш бер качан да йөрергә ярамаган. Ул безнең менә шушы безнең сәламәтлегебезне дә саклаган, чисталык, паклык та булып торган. Ә хатын-кызлар безнең инде калфактан йөргәннәр. Элегрәк яшь кызлар такия булган аларның башларында. Авылларда инде яулык япканнар. Ак төстәге яулык бик матур булып торган, кызлар инде аны бөкләп япсалар, әбиләребез асылындырып япканнар, йөзләренең иңнәренә төшергәннәр. Аннары инде безнең француз яулыклары дип атала торган яулыклар барлыкка килгән. Аны ни өчен француз дигәннәр? Чөнки ул безнең чит илләрдән кайта башлаганнар. Шуңа күрә аны француз яулыклар дип атаганнар. Ул безнең кызыл төстә. Шәл яулыклар, ак шәгөл яулыклар барлыкка килгән. Хәзерге вакытта да безнең әбиләребез ашка барган вакытта ак шәл яулыкларын ябынып баралар. Нинди күркәм татар әбиләре дип сокланып калалар хәтта алар артыннан. Шулай ук инде безнең йоннан ясаган яулыклар булган, шәл яулыклар. Аны безнең менә кунакка йөришкәннәр бит элегрәк ат белән барганнар күрше авылларга. Шул вакытта ат арбасында туңмас өчен бер көнәдә торган булганнар инде. Ул зур шәл, чуклы шәл булган. Алар да безнең инде 19-нчы гасыр, 20-нчы гасырда барлыкка килә башлыйлар. Һәм шулай хатын-кызларыбыз
Иратлар даган хәтта алъяпкыч япканнар. Иратлар безнең инде остаханәләрдә эшләгәндә ул алъяпкычларны япканнар. Ул бердәм үзләрен саклаган, бердәм билләрен дә җылытып торган һәм аларның инде остас икәнен дә күрсәткән. Хатын-кызларыбыз инде безнең алъяпкычларны көндәлектә кулланганнар. Безнең тора бара, аннары соң инде түшсез алъяпкычлар барлыкка килә башлай. Элегрәк инде ул безнең канат сыман формада була, түш белән ясалган була. Алар безнең тагын да күлмәкне тулыландырып, матурлап торганнар. Аяк киемнәре. Нәрсә кигәннәр соң аяк киемнәре? 1930 елга кадәр безнең чабата йөрештә булган чабаталар, ишле, җиделе, 11ле җептән безнең юкә җибеннән ясалган чабаталар булган. Күбрәк инде юкә җибеннән ясалган чабаталар, алар безнең спайра килеп чыкканнар, рәишкә кигәннәр. Чабаталар безнең эшче халык инде аны басуларга йөргән вакытта ул бик тиз туза торган була. Хәтта 5 көндә, 3 көндә дә ул эштән чыга торган була. Шуңа күрә инде һәрбер гаиләдә дә безнең чабата үрүче булган, малайлар булышканнар, яшь малайлар үзләренең бабаларына. Өйдә инде безнең олы кеше чабата үрә торган булган. Татар халкының чабаталары үзенең кичкенә генә башлы һәм спай булуы белән аерылып торган. Аннары безнең инде Болгар чорында читек кәвешләр барлыкка килгән, хәтта ул тарихка әйләнеп кайтсак, болгарлар безнең инде чабата кимәгән дип әйтәләр. Хәтта урыс халкы аларның аяк киемнәренә карап инде аларны әйткәннәр, күр әле, булар нинди бай икән, буларны яулап та алып булмас дип уйлый торган булганнар. Безнең чабаталар хәзерге вакытта инде музейларда гына урын алганнар. Читекләрне әле күрергә мөмкин, алар безнең сәхнәләрдә, шулай ук инде артистларыбыз чыгыш ясаганда бик матур итеп читектән чыгыш ясыйлар. Читек безнең сафьяннан, юфт материаллардан ясалганнар, кәҗә тиресеннән ясалган, бик спай итеп. Шунысын да әйтергә кирәк. Күн аяк киеме намаз алдыннан тәһарәт кылуны җиңеләйтә. Аякны юып тормыйча мәсех кылу да җитә. Хатын-кызлар әле безнең шулай ук инде аларның киемнәрендә безнең изү торган, яисә күкрәкчә дип атаганнар. Изү ул бигрәк тә инде хатын-кызларның, имезүче хатын-кызларның күкрәгендә саклап торган. Яшь баланы кырда да, басуда да имезгәннәр бит. Ул инде менә салкын тидермәгән, үзенең күкрәкләренә күздә тидүдән саклап торган. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Муеннарын ва күкрәкләрен пәрдәләр белән капласыннар. Нур сүрәсе 31-нче аят. Татар халкының милли киеме ул безнең өчен үлге булып тора. Үзенең матурлыгы белән, зәвыклыгы белән үзенә тартып тора. Һәм нинди генә бизәкләр, нинди генә тукымалардан тегелмәгән, нинди генә тукымалар кулланылмаган. Һәм алар хәзерге вакытта да безнең әби-бабаларыбыз менә шушы киемнәрләрен күреп, яшьләр кигәнне күреп инде сөенеп шатланалар. Элек юкшыл шакта киемгә айруча сакчыл мөнәсәбәт булган. Промышленность тармагындагы революция ул мәсьәләне тулысынча хәл иткән. Бүгенге көндә кибетләрдә кием салым тулып ята. Аңа кытлык юк. Глобализация аркасында бар дөньядагы халыклар бер төрлерәк киенсәләр дә, элекке заманнардагы шикелле үк хәзердә кием кешенең статусын, аның эчке дөньясын, матди мөмкинлеген күрсәтеп тора. Әле генә киң ыштаннар караган музейдан соң, әйдәгез әле зур шәһәрдәге заманча кибеттә замана киемнәрендә күреп чыгыйк. Хабиби мөселман киемнәре кибете үзенең яңа язгы коллекциясеннән берничә образ тәкъдим итә. Беренчесе аның офиста һәм мәктәптә эшләүче ханымнарга туры килүче блузка һәм юбкадан торган комплект. Пудра төсендәге, җиңнәре фонарик формасында эшләнгән, җиңел тукымадан тегелгән блузка.
классик стилендәге көрән төстәге юбка белән яраштырылган. Принтлы креп палантин бу образны тулысынча тулыландырып тора. Шундый уңайлы, тәнгә рәхәт булган, иркен итеп, шәригать кануннарына туры китерелеп тегелгән күлмәк беркемне дә битараф калдырмас. Бу образга без җиңелче алсу төстәге мамык кебек йомшак палантин сайладык. Шушы матур күлмәкне көндәлек итеп тә, кунакка барганда да кия аласыз. Бу күлмәк комфорт өчен тегелгән. Итәгенең формасы бик матур итеп каскад стилендә эшләнгән. Алгы өлешендә уңайлы замогы да бар. Безнең кибетләрдә бу модель күлмәк ике искиткеч төстә тәкъдим ителә. Беренчесе аның яшел төстә, ә икенчесе инде зәңгәр төстә. Яулыкка килгәндә, без аны бермә-бермә рәвештә муеннарны капларлык итеп бәйләдек. Яз-җәй айларында көндәлеккә киергә бу образ бер дигән. Бу сыкландыргыч образ никах туе өчен кәләшләргә дип тегелгән. Зәвыклы, шул ук вакытта тыйнак та. Күлмәкнең җилкәләрендә ялтыравыклы бизәкләр, җиңнәре нәзакәтле итеп югары манжетада махсус туй сәдәфләре белән эшләнгән. Чаллы шәһәре салонында бездән күлмәк алган кәләшләргә осталарыбыз никах көнне яулыкны түләүсез бәйлиләр. 19 гасыр, 20 гасыр башларында безнең халыкның киеме үзгәрә башлый, көнбатыштан, Европа илләреннән кергән мода буенча киенә башлыйлар. Бүген инде безнең урамнарыбызда озын итәкле күлмәк кигән хатын-кызларны күрү шулай ук гадәти күренешкә әйләнде. Башларына түбәтәй кигән ир-егетләребез дә күп очрый. Менә бу инде безнең мөселманнарны күрсәтеп тора торган, аерылып тора торган кием үрнәкләрдер. Кием адәм баласына нигъмәт буларак бирелгән. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Әй адәм балалары, без сезгә кием бирдек, сезнең уят җирләрегезне каплар өчен һәм сезгә зиннәт буларак. Әмма иман һәм ялшанлык киеме ул сезнеңгә хәерлерәктер" ди. Форма һәм эштәлек. Ул киемнең эчке һәм тышкы ягы шикелле. Тирә-ягыбыздагы һәрбер нәрсәнеке кебек үк киемнең дә формасы һәм үзенә күрә ниндидер бер эштәлек уңайлылыгы да бар. Яшь чакта беренче урында форма. Кием матур һәм заманча модалы булсын. Олыгая форма каядыр арткарак, икенче плангарак күчә диләр. Киемнең киң, иркен, тәнгә уңайлы һәм җылы булуына өстенлек бирә башлыйлар. Әй Раббым, яшьләргә дөрес итеп, өлкәннәргә матур итеп киенергә насыйп әйләсәң иде. Сау булыгыз. Әссәламу галейкум.